Дәрвишләр бистәсендәге Сәйд Галиев исемендәге Мәдәният сарае бүген башкаланың иң заманча биналарыннан аерылмый да. 2 ел ремонтлана. Бүген ачылуына монда яшәүче халык та, тантанага килгән президент та шат. Всегда мечтали привести порядок. Данный объект, он на самом деле очень востребован. Огромное количество творческих коллективов, огромное количество побед как на международных, так и на российских фестивалях. В детстве сюда приезжали, и всегда это было дворцом. Потом какие-то годы он был в не самом лучшем состоянии. И вот то, что сегодня его открывают в таком прекрасном виде, я считаю, что это огромное достижение. Монда килеп кергәч, үзеңне Санкт-Петербургның кышкы сараенда кебек хис итәсең. Чөнки ондагы стиль алымнары, бизәлеш монда кулланылган. Бу колонналарда, люстраларда төстә чагылыш таба. Ни өчен булай дигән сорауга җавап гади. Чөнки 1952 елда бу бинаны Ленинградтан Казанга эвакуацияләнгән халык сала. Алар үзләре белән эшелоннарга төяп сирәк китаплар да алып килгән. Гёте Фаустның борынгы басмалары хәзер музейда. Мондагы кадерле документларны президентка да күрсәтәләр. Вот фотография знаменитая Ивана Кирилловна, 12-летнего. Күргәзмәләр залындагы стендларда бина архитектора Кудвинскийның сызымнары саклана. Төзекләндергәндә реставраторлар аны кулланган. Монда тагын бер сирәк документ ТАССРның беренче җитәкчесе, вакытлы революция комитеты рәисе Донлыклы Сәйд Галиевның шәхси эш кенәгәсе. 74 елда Мәдәният сараена Сәйд Галиев исеме бирелә. Һәм шуннан соң безнең хезмәткәрләр документлар җыя башлыйлар. Саратов архивыннан безгә җибәрелгән документ. Сәйд Галиев образы бүген сәхнәдә. Мәдәният сараеның театр коллективы моннан 100 ел элек булган тарихи вакыйгаларны гәүдәләндерә. Властью республики будет передано Временному революционному комитету, возглавить которого я предлагаю товарища Сәйд Галиева. Артистлар өчен яңа мөмкинлекләр, сәхнә әйләнә, оркестр шыгыры бар. Ут куелган заманча җиһаз, кино залы, китапханә. Архитектурасы ягыннан бина ничек бар шул килеш калган. Төрле түгәрәкләрдә 3000 артык кеше шөгыльләнә. Алар президент белән онлайн аралашып рәхмәт әйтә. Электрик сәхнәләрдә җырлап йөргән булсам, хәзер яңа сәхнә, яңа дворец менә ишекләре ачып каршы алыр. Ачылу тантанасын телефонга төшереп, шәхсән күзәткән Дәрвишләр бистәсе халкы хәзер монда концертлар сезоны башлануын көтә. Мин хочу туда ходить. Обязательно все мероприятия посещать. Мотор, бик мотор. Культурная жизнь начнется. Республикада мәдәният йортлары президентның 100 программасы буенча төзекләндерелә. Һәммәсе шәхси контрольдә. Соңгы 5 елда 196 бина тәртипкә китерелде. Быел исемлектә тагын 37-се бар. Мәдәният илкүләм проекты нигезендә быел Казанда тагын 3 мәдәният сарае. Идел буе районында Чулпан, Юдинада тимер юлчылар һәм Алафузовлар йорты яңарып ишекләрен ачарга тиеш. Реза Мәҗитова, Адель Мендубаев, Яңа Гасыр каналы.